Запас прочности теориясы. Бұл сөзіне Марат Готыш әйтергә яратайды. Ауыл хуҗалыгы министры булып эшләгәндә, менә ауыл хуҗалыгына бәйле шундый авырлыклар килгән вакытта, анда теге ягулык бәясе арту, анда инде кредитларны алу арту, запчастлар бәяләре арту. Ул гел әйтә иде шулай дип. Запас прочности наших сельхозпредприятий хватает дип әйтә. Һәм менә минем ул сүзем гел искә төшә. Башка вакытларда да, мәсәлән, шундый инде элегрәк елларда да шундый бәхәсләр чыга иде социаль челтәрләрдә, анда теге әйтә башлыйлар инде, мин берсен бик хәтерлим, мин шундый бер социаль челтәр бар иде бит инде, Чырайбук дип аталган. Менә шунда язышып утырганда, бер вакытны язалар инде, менә теге ММВБ биржасында ничәдер процентка төште, все беттек үләбез инде, бөтен үсте язалар шулай дип, менә теге әллә нинди икътисад фәннәре докторы, профессор, почетный академиянең ниндидер академигы шулай дип яза, менә бу бетте инде, менә хәзер бөтенләй мондай хәзер ил таралачак, халык урамнарга чыгачак, иртәгә үк әллә нәрсәләр булачак. Һәм мин аңа яздым җавап. Мин әйтәм, бер нәрсә дә булмый. Монда кешеләр хәзер теге шулай инде була дип ярсып киткән кешеләр яза, ничек булмый, ничек булмасын, менә доктор наук яза монда. Ничек булмасын, иртәгә үк монда җимерелеп төшә бөтен өстә. Мин әйтәм, бер нәрсә дә булмый. Запас прочности нашего народа хватает. Марат Готыш сүзләре белән җавап бирдем. Шуңа миңа язалар, син кем монда, син бетереп аттылар инде, син монда тегеләй бер нәрсә дә белмисең, менә без генә беләбез монда инде. Мин әйтәм, 2 тапкыр төшсә дә бер нәрсә дә булмый. Әллә нәрсәләрне күргән безнең халык әллә нәрсәләрне кичергән, бер нәрсә дә булмый. Һәм дөрестән дә ул вакытта менә бер нәрсә ул вакытта да менә хәзергә кадәрдән бер нәрсә дә булмады. Нәрсә булды инде? Бер нәрсә дә булмады. Шауладылар да бетте. Ул бит инде авылда бәрәңге үстереп, теге үз хуҗалыгыннан бер яшь эшләп, кайдадыр эшләп, чирешеп, тилмереп яшәгән халык өчен ул нәрсә инде? Һәм анда теге әле кайсы вакытны шулай дип яза башлыйлар инде. Әллә инде менә фьючерсларда, анда нефт бәясе биржада, киштәдә бәясе төшкән, тегеләй булай булган, әллә нәрсә булган, доллар анда ничәдер 12%-ка төшкән, мондый хәл анда соңгы тапкыр анда Сөембикәне Казаннан заткан вакытта гына булган, димәк инде бу менә ахыр чик фәлән төгән, бер нәрсә дә булмый. Дигән әйбер бар. Чөнки безнең халык әйтүемчә бик каты теге күндәм, чыдам, сабыр, түзем. Һәм аны теге я ат шикелле безнең халык эшли дә егылып үлә, яки анда теге ишәк шикелле күтәреп бара да нәрсәнедер. Ишәк шулай дип инде, күп йөк төйсәң, ул сузылып кына ята икән, күтәрә алмаса. Һәм шулай итеп күрсәтә инде, менә мин күтәрә алмыйм дип. Йөгөн алалар икән, торып китә. Кыйнасаң да тормый, ягылып яткан. Һәм инде бар кыркәҗәләре шикелле кешеләр кырдан чабып баралар, әйтәләр, кыркәҗәсен җигеп булмый, алар булай гына бара дип, аларны җикмиләр. Менә атларны һәм ишәкләрне җигәләр дә алып баралар, үгезләрне җигергә мөмкин. Ну, кай вакыт инде теге атларда чыгымчылап ала инде, тәрт астына кермичә. Ничек булмый инде ул. Әмма күпчелек халык менә безнең шундый бик сабыр, түзем халык, ул әллә нинди авырлыкларны кичергән халык тарихтан карасаң. Һәм түзем, әмма безнең халыкта шундый теге без табигатьтәге менә шушы иркенлеккә яләшкән, һәм менә безнең халыкның теге шундый үзенең кадерле менә минеке дип санаган әйберен тартып алсаң, юк, алда. Онсын кичермиләр инде. Менә әйтүемчә шундый хәл булды бит Казанда бер тапкыр менә. Балык тотмыйсыз дигән караш чыгарганнар, кешеләр күтәрелеп чыктылар. Менә ул безнеке, безнеке. Яки инде мәсәлән шундый карар чыгарсалар, күз алдына китереп карагыз, бәрәңгегезне чүплисез дә, эриләрен генә ул советына илтеп бирәсез дигән карар чыгып карасын, иртәгә үк бөтен халык күтәрелеп чыгачак. Монсы да юк. Яки инде анда мәсәлән болыннан җиләк җыйганда, анда 1000 сум түләп керәсең көненә дигән карар чыгарсалар. Гөмбә җимисез дип чыгарсалар. Яки инде анда менә мәсәлән пляжларда язып куелган бит, кыйынырга ярамый дип. Кыйынырга ярамый дигән пляжда чынлап та кыйынырга ярамый дигән карар кертелеп, анда полиция дежур тора башлый икән. Менә халык күтәрелеп чыгачак ул вакытта. Булай эшләгәнгә, тегесенә, монсына, башкасына, ниндидер фьючерслар, мьючерска әйләнгәненә, аннан да зуррак авырлыкларга безнең халык түзә, чөнки ул күндәм, чөнки ул түзеп ияләшкән. Ул менә шушындый.
Кайдадыр әйе анда карыйбыз бит инде без мәсәлән анда Парижда әзгенә нәрсәдер, әзгенә ошамаган әйбер кабул итәләр, анда халык урамга чыга, сибелә урамга. Һәм барыбер шундый әйбер бар инде, теге шеш дигән әйбер бар бит инде, шеше тулган дип, аларның шешләре кечкенә генә шундый. Ул әзгенә бер нәрсә була икән аларның дишләде ага. Кемнекедер менә шулай, кара, бу менә шундый запас прочности теориясе, безнең халыкның запас прочности бик нык километрлар белән исәпләнә торган.